Президент абый, хәлләрегез ничек? Рахмет, хәлләребез әйбәт. Ковид шушы инфекция кушканчы яшибез хәзер. Маскадан сакланып, һәм бөтен кешегә шул сакланырга кирәклеген аңлап, шул нигә яшибез мөхиттә. Һәм имәлек менә балачагыз турында сорашасым киләдер, бер героем интервьюсында менә кечкенә чагын кояшлы, болытсыз балачагым дип искә алып сөйләгән иде. Siz de şulay deyip әйтә аласызмы яки киресенчә зарланасызмы? Зарланып отырдан бер файда да юк. Һәр нәрсәнең яхшы ягын күрә белергә кирәк. Әмма ләкин балалыкка кайтсам, бала үзенең бәхетлеме, бәхетсезме икәнен белми. Ул нинди тирә-ягында нинди тормыш, нинди мөхит, нинди географиядә яши, шуны шулай итеп кабул итә һәм шунда тәрбияләнә. Соңыннан еллар узганга үзенең яшәгән елларыннан, үзенең тәҗрибәсеннән, үзенең акылыннан, үзенең белеменнән инде ерактан карап, нәтиҗә чыгара. Балачагы бәхетле булганмы, бәхетсез булганмы, яки анда күңелле булганмы, кояшлы булганмы, болытлы булганмы. Мин әйтмәс идем, минем балачагым бик кояшлы булды дип. Чөнки монда инде безнең гаилә генә белгән серләр бар, төрлесе. Ләкин мин үземнең балачагымны бар якты истәлекләр белән хәтергә алам. Чөнки мин анда үч әбием белән тәрбияләнеп, ул үч әбиемнән мин бик күп фольклор тыңлап, фольклор ишетеп, җырлар ишетеп, борынгы көйләр өйрәнеп, үземнең киләчәк булачак профессияма нигез, фундаменталь нигез алып, авыл татар авылының тәрбиясен алып, шәһәргә килгән бала. Һәм шәһәр битендә ул безне икенче мөхит. Менә шәһәргә килгәч, нинди нәрсә, нинди берләргә гаҗәпләнә калдыгыз? Мин бер нәрсәгә дә гаҗәпләнмәдем. Мин 7 яшькә кадәр Мәскәүдә яшәгән кеше, мин 10 ел гына авылда яшәдем. Мин авыл белән шәһәр арасында буталып йөрдем. Алып кайттылар, илтеп бирделәр, алып кайттылар, илтеп бирделәр. Мине гаҗәпләндерә торган бер нәрсә дә юк. Чөнки мин шәһәр мөхитен, шәһәр утларын, әтине электричкадан каршылаулар, төнге шәһәр утлары, Мәскәү утлары, алар минем балачагымда бар иделәр. Мине гаҗәпләндергәне шәһәр түгел, мине авыл гаҗәпләндерде. Минем төшемә дә шушы Мин Мәскәүдән кайткач күрше авылда 2 ел яшәдем. Ул Зур Күккүз дип атала, Апас районы Татарстанның. Шул авылның чишмәләре, шул таулары, урманнары минем төшемә керә. Безнең сорамыйча кулланым. Менә ник күп әңгәмәләрегезне укып чыктым һәм сез анда уйык баш гаилә турында сөйлисез. Мин 40 ел сөйлим бу уйык баш турында. Сорагыз, пожалуйста, минем 40 еллык иҗатым бар. Беркемдә кабатламаган, беркемдә җырламаган 40 еллык иҗатым бар. Уйык баш белән Костюм тегүдән мин инде бик каты отойдите от этого автоташ әйткәндә, китегез бу әйбердән. Чөнки мин әгәр дә бер тәрбияче, балакай торган бер әби булсам, ул хакта сөйләр идем. Чөнки 40 ел шуларда сөйлип, иҗат турында сөйләшә гәлә. Иҗатыгызга килгәндә, менә уникаль көйләр, халык көйләрен ишетеп калдыгыз дип сөйләдегез. Ул сез аны ничек итеп халыкка чыгардыгыз, менә шул процесс турында? Аны халыкка чыгарып, мин 40 ел шуның белән шөгыльләнәм. Минем иҗатымның нигезендә фольклор ята, борынгы халык көйләре ята. Минем бер әбием Курайда уйныйдыр. Мин аларны ничек итеп чыгардым? Каным аша, җаным аша, шул тәрбиям аша. Чөнки алар миңа сиңгәннәр. Бала нәрсә күрә, нәрсәсен сиңдереп үсә, шуны ул соңыннан профессиясендә куллана, шуны акылында куллана, яшәешендә куллана, үзенең гамәлләрендә куллана. Мин үземнең иҗатымда, шушы әбиләремнән ишеткән, әбиләремнән ишетеп минем каныма сиңгән һәм табигый тавышыма яраклашкан җырларны бик күп эзләдем халык арасыннан. Фәннәр академиясендә Мәхмүд Нигъмәтҗановның 7 китабы бар, Зинфира Сәйдәшеваның китаплары бар, Вамбаның китаплары бар. Фольклор җырлар җыелган. Элек бик күп китаплар чыгарганнар шушы фольклор буенча. Хәзер ул бөтенләй туктатылган. Экспедицияләр юк, эшләнми. Хәзер килгән яшьләр барысы да шушы безгә кадәр булган, без чыгарган җырларны тапкырлап, хәзер кабатлап җырлыйлар. Без эзләп алып табып, Фәннәр академиясендә эзләнергә мөмкинлекләр бар иде. Безне кертәләр иде, эзлидер язмаларда. Менә шуларны мин шул әбиләремнән алган фольклорны нигез итеп, үземнең иҗатымда 40 ел буе кулланып киләм. Менә халыкка бер дә билгеле булмаган, менә нинди җырларны чыгара алдыгыз? Кара юрга, Великие, Җиһанша, Ырымбур кала, Ай җаным Бибисара, санап китсәң бик күп алар. Аларның барысында инде хәзер менә Йолдыз дип үзләрен атаган җырчылар, Акъяр авылы көйләре, алар минем барысы да мин үз репертуарыма алып, үзем табып җырлаган җырлар. Алар бик күп. Менә минем бер тапкыр шулай ишеткәнем бар, шундый тарихны.
Бибисара җыры турында. Сез аны bir yo'la konsertda ijralagandan so'ng bir opa minib, shu ismimdan uyalmay boshladim deb aytgani. U tarixni Bibisara ismi mi? Yok, керісінше, ол Bibisara ханым, ол Башқұртстанда бар еді. Көптен түгілген ковид білән бұл дүниядан кетіп барды. Ол өзі де жырлы, өзі шен де ол. Bibisara, мен керісінше, ол Фердинанд, мен өз исімімнен ұялмай башладым. Ол Bibisara түгіл. Bibisara бик матур исім ол. Ол татарның шын iki Bibi degeni de var, Sara degeni de var. İki isimden qo'shilib ishlangan, aniq tarjimasi de var albatta. Men chunki 22 yoshimdagina o'z yoshimni aytarga men o'zimning kim ekanimni biladim, chunki men Hamza bo'lib o'sdim. Moskvadan qaytgach, bizniga enim bor edi, men Hamza ismli xalq ko'ngilini, tatar fonetikasına yaroqlashgan ism Ferdinand. Men hali hozirda 40 yil yig'lagandan so'ng Salaxov kim elsin Salaxov aytaman narsa, Ferdinand Salaxov aytadi deb aytadilar. Chunki bik serak isim. Gerçi sahnede biz bik ko'p bo'lsak da Ferdinand Hafiz, Ferdinand Fathiddin, Ferdinand Qimadi, Ferdinand Fayzullin, Ferdinand Salaxov alar bik ko'plar. 50 yıllardan sonra epidemiya. Moskvada bik ko'p atalganlar alar shu isimler. Mine estrada turunda da söz qo'zg'atdik. Mine Tatarda estrada bor edi. Hozir u show biznesga aylandi. Mine estradaning ko'rinadi shu yo'lga kiruvini yuragingiz elnamaymi? Erinib nishlay olasan. Biz bozor munosabatlarına kirdik. Elif bor edi san'at, biz san'atga xizmat etadirik. Mine hozirgi yoshlarni biz g'ayiblaymiz endi. Men de shulay deb aytayman, chunki ular davlatga bir tiyin ақша keltirmaylar. Ular o'zlari uchun ishlaydi. Nenidir bir налог ayberlar to'laylardir. Biz bütün ishlagan ayberimizni menim mine almatda 10 kun ishlagandan so'ng almat zonasida, nefteный zonalarda endi. Elif chunki Tataristonda yo'llar yo'q edi. Yo'llar bilan zo'r problema edi. Biz tirishadirik neft yoqlarini tashlarga, chunki anda asfalt yo'llar bor edi. 10 kundan men olib qaytdim 22 ming. Men o vaqtda Sotsializmdagi opera balet teatrida ishlaydim. 22 ming. Siz kuzaldığınızda getirasizmi? 30 tiyinlik, 40 tiyinlik, 50 tiyinlik pioner biletleri satıp 22 ming ақша жиып qaytırga керек. Bir opera шығарырға 30 ming ақша керек еді. Mine devlet аңа şu bu ilge tiyir. Aytik anda musa Jalili operası manda, Samat mı, Elfiyem, anda Nindi opera, Carmen manda, Triviatı mı. Çünkü bizim Musajelisi ismindeki opera balet teatrı repertuarnıydı. O hazır kibik toğluydu. O çakırı artlarını dünya boylap çakırıp İslamilerdi. Özü bizim truppumuz var idi. Şu an göre spektakller her vakit çıkıp baradır. Yani şu spektaklerge biz akşam qaytıb beradir. Şu hazır bazar münasebetlerine kirdik. Biz bütün nerseni özümüz. Fonogrammalar işletirge tiyiş, kostyumlar işletirge tiyiş, arendaga tölerge tiyiş. Akşanı koyalarga, özü işlep alarga tiyiş. Özü nişik işlep alarga tiyiş. Bütün dünyada özgeriş var sanatda. Biz sanatga xizmat etadirik. Biz sanatga xizmat etadirik. Hem kimlerge uşarga, bizim var idi kumirlarimiz. Bizim var idi zo'r jırçılar, Vener Sharipova, Züleyxa Ismatulina, Azad Abbasov, Faxri Nasriddinov, İlham Shakirov, Alfiya Abzalova. Bu Tatar dünyasını tutup turgan hem Qapla Tugay ismindagi davlat filarmoniyasında var idi 16 brigada. Men kelganda 1981-yilda Qozon davlat konservatoriyasining 3-kurs studenti vaqtida Rim Ibrahimov Türkmen'e işe geldim ben. 16 brigada var idi. Şunun 4'isi anda estrada, sirkavlar var idi. Var idi. Bik ko'p aytsak 7 milyon Tatar halkına 25 jırçı, profesyonel jırçı var idi. Estradada işlevçi. Hazırlar 2500. Şuna göre biz sanatga xizmat etdik. Bizning bik kişiler idi. Elbette Lenin babay torunda da jırlarga kerak idi. Partiya torunda da jırlarga kerak idi. Hazır endi Lenin babay torunda jırlab o'tirmaymiz. Şuna göre Mine bugungi vaziyatda bozor munosabatlarına kirganda bütün narsa bor. Show bor, estrada deb atalgan sahna bor, ama san'at yo'q. Bik ko'p tomoshalarni qarayman, ko'plaridan uyalib chiqib ketaman. Tilasa kim tilay narsasi Chili bilamiz, Chili bilmaymiz, Chili kimgadir ishora tirishib. San'atga qo'g'ilishi bo'lmagan estrada bor bizda. Bor, bik talantli yoshlarimiz bor. Bütün dünya arenasına çıkarırlık tavuşlar var bizde. Onlar şu bazar münasebetlerine kirge, şu kısalarda işlerge tırışalar. Çünkü akşam işlerge gerek, işlerge gerek. Onlardan sanat soragan kişi yok. Bizden sanat soruyorlar idi. Onların cevap tutar kişileri de yok, onlardan sorar kişileri de yok. Mesela italasız mı? Filüs mine? Rayazlar, İlşat Valiyevler. Sine mine yanağına Zeynettin'e Tatarstan adlangan ismini berdiler, yaş kızlar. Azat Kerimovlar, Alina Prokopyevlar,
Біздің бик не эшләрбез бар. Менә Ярамир Низамбетдинов безнең 8 ел без аның белән эшләдек. Менә хәзер 4 январьда кайта ул без аның белән эшләячәк. Без бер аваз дуэты белән. Санкт-Петербург опера, Санкт-Петербург шәһәре театрының төп солисты, күптән түгел Санкт-Петербург дәүләт премиясе бирделәр аңа. ФЭП партиясы өчен Эсмеральда операсыннан. Алар бит безнең татар балалары, татар егетләре, бүтән дөнья аренасына чыгалырлык эшләребез бар. Бар опера сәхнәсендә дә, бар эстрада сәхнәсендә дә, әмма ләкин алардан зур сәнгать сораган кеше юк. Менә әйтәләр бит инде шүпләнеп бастылып сөйләр. Әмма берсе дә шушы шүпләнә ул мин дип әйтмим. Менә татар эстрадасы кая барып чыгар? Моның бер эше курай булырмы? Кем үзен менә начар дип әйтәсе килсен. Менә без эстрада дип әйтәбез. Менә сезнең профессиягезгә кагылышлы ниләр әйтәм мин сезгә хәзер. Мин 40 ел буе инде интервью бирәм дөнья буйлап, чөнки минем жюриләрдә утырырга международный халыкара нем бар, лицензиям бар. Безнең татар эстрадасында ул бердә дә юк. Чөнки бик күп мин 1 елда утырдым, 4-нидә Германиядә утырдым классик музыкада, Карфагенда утырдым, исламский музыкада, Казакстанда утырдым, Цирковой стар, Шелковый путь. Тағайдадым тәрмен. Неде отырдым, Киргизияда отырдым. Менә икенче әйберләр нәрсә? Татар эстрадасына кая барып чыгар? Кая барып чыгар? Шигырь сөйләмәкче исемә төшердем. Безнең татар эстрадасының менә Георгий Ибушевның бар бер шигыре. Гөл эзләрсең, гөл тапмассың, гөл тамырын чүп кисәр дип бетә ул халкыма дигән шушы нинде. Шигырендә. Чынлап та эстраданың кая барып чыгасы, аны әйтү бик кыен. Әмма ләкин бетмәячәген беләм, татарның яшәячәген беләм. Чөнки аның бик көчле җырлары бар. Аның бар эскадроннары, буран байлары, уеллары, аның бар Яхинның романслары, бар Музафаровның. Без композиторсыз халык бүгенге көндә. Әмма ләкин безнең бик көчле композиторларыбыз булган. Нәҗип Җиһановлар, Батум Мулюклар, Алмаз Насыйповлар. Аларның әсәрләре бар, алар яшиләр. Алар алтын фондында саклана. Яшьләр аларлар табырлар, җырларлар. Бүгенге вазгыять көн саен булмас, үзгәрербез. Шуңа күрә кая барып чыгасы, менә без әйтәбез, Тукайны үзебезнең татар нинең шигъриятының нигезен салучы дип әйтәбез инде. Аны гәрчәндә башка диләр безгә кадәрендә бик күп кылгалиләр, ниләр бар анда. Әмма ләкин без Тукайны бүген тәрҗемә шагына беләбез. Аның бик күп сүзләре төрки сүзләре, фарсы сүзләре, аның шигырен укый башласаң, астында яртысында тәрҗемә итеп куелган. Ягъни бүгенге шагыйрьләр белән Тукай арасында алар барысы да шагыйрьләр. Бик зур үзгәреш кичерелгән. Эстрада сәхнәсендә дә шулай. Менә журналистларга мин әйтә башлаганым бая. Минем аларга да дәвам бик зур. Мин элек нинди журналистлар белән сөйләшәдер идем, дөнья буйлап. Һәм безнең татар журналистикасында. Чөнки университетта татар журналистикасын бетерделәр. Бүгенге яшьләр әзерлексез, белемсез. Мин сез надан дип әйтүем түгел, әмма ләкин миңа туры килә. Шул кадәр наданнар белән сөйләшергә. Һәм шул кадәр надан статьялар язалар, соңыннан бик күбесен, бик шактыйын. Чыгармагыз дип ялынып сораганнарым бар. Я булмаса, үзем яңадан язып бирәм. Чөнки минем инде китапларымда бар, авторлар. Бу яктан мин инде тәҗрибәле кеше дип әйтә алмыйм үземә. Бүтәнебез үзгәреш кичерәбез. Эстрада гына медицинада да шулай. Мин 6 ел психиатрияда эшләдем. Минем беренче белемем медицина, хәзер университетның Латта институты иде. Медицинада да шул хәлләр. Участковыйлар келіп, аларның язған рецептларын, аларның рекомендацияны, анамнезін нәрсе язғандарын қарап, шақлар қатам қай вақытта. Бүтін жерде түбәнге табал тәгәрә утыра. Чөнки сәясәтебез илебез шундай әлегә. Әлегенә телгә алдыгыз, Ярамир дигән. Сез аның белән бергә җырлап йөрдегез. 8 ел эшләдек, бер аваз дуэты булып. Сез аны күтәрдегез һәм менә ничектер ул кинәт кенә татар дөньясыннан югалды дип әйтәсез. Югалмады ул. Мин аны үзем калдырмадым монда. Нигә? Чөнки аның супер тавыш, аның белән итальянецлар кызыгалар, Лескала дирижер кызыга, Гергиев аның белән кызыксына, Кировский театр инде, Маринка инде хәзер. Шушы Санкт-Петербург операның төп режиссеры, дирижеры да Александров. Чөнки ул Сөембикә операсында, монда
премьерада дүнияда әлі де бір кімде жырламаған Иван Грозный партиясын жырлады. Жырлаған партияларына жырлауы, ишету, алу, қояндар, ол жеңіл, нотасы бар. Бір кімде жырламағанына, дүнияда өзің ең бірінші шундай партияны шығару, бұл бик ауыр. Шул әйберне ол эшләп чыкты. Шуңа күрә, аның белән башка театрлар кызыксына. Безнең шушы милли кадрыбыз үзебезнең республикабызга кирәк түгел. Аңа ачыктан ачык әйттеләр. Син безгә кирәк түгел. Шуңа күрә мен Казанда калдырмадым. Арча белән Балтач арасында шауып җиргә безнең җырчылар җитәкчелек. Шундый югары табигать тәсирәк эшләп торган супер лирика, драматик, тенорлы тавышларны безгә дөнья аренасына чыгарга кирәк. Санкт-Петербург операсы, Маринка театрлары аша, башка театрлар аша Аида Гарифуллинлар кебек кем Әнвәр Шигимуратова. Шигимуратовалар кебек нигә дөньяга чыгарга кирәк безгә. Аның шундый мөмкинчелекләр бар. Шуңа күрә Казанда калдыруны мин категорик каршы тордым аңа. Китәсең, аның үзенең китәсе килмәгән иде. Менә 4-сендә кайта ул җырлыйбыз аның белән. Менә дөнья арасында чыгып, ул момент татар дөньясыннан югалмасмы? Югалмый. Альбина югалдымы татар дөньясына? Аида Гарифуллин югалдымы? Рудольф Нуричев югалдымы? Шаляпин югалдымы? Суконный бистәсендә үскән татар. Шаляпинның җырлау манерасы, татарча җырлау манерасы. Шаляпинны бер кем кабатлый алмый, чөнки безнең татарда тартык авазларны сузып җырлау бар. Шаляпин менә шуларны без әйтәбез музыка телендә пропевает дип әйтәбез. Тартык авазларны сузып җырлый. Улар сузылалар, әмма тартык авазлар сузылмыйлар. Шуларны авазны тота белеп, ул татар манерасында җырлый Шаляпин. Аны дөньяда бер кем дә кабатлый алмый әлегә. Хәмне Башкортстан нигездә бит инде Башкортстан Пермь якларыннан татар җырчылары чыга. Әмма нигә мәсәлән Себердән чыкмый, Себердә татар җырчылары ник тумый хәзер? Себер татарларының аның бик сирәкләре генә безнең хәзер Башкортстаннан да, Чуашстаннан да килмиләр, шагыйрьләр дә килмиләр, җырчылар да килмиләр. Мария Елберәл безнең яшь каралар менә бар, Динәләр, Булатлар, Ришат Тукатуллин түгел. Бу Ришат Башкортстаннан, Фазыл Әхмәтов да. Алар менә Парангара, Беренг районыннан безгә алар бирәләр. Безгә Чуашстан хәзер я шагыйрь, я җырчылар бирмиләр. Чөнки рус телле булып барабыз, рус аудиториясына китәбез. Менә конкурсларда әйтәм, татар мыңында мин инде 10 ел утырдым конкурста, быел 11нче ел эшлибез. Без һәр вакытта да Башкортстаннан алып кайтабыз. Бер елны мин аны алып кайттым. 30, 28 конкурстант. Айтуганы Миләүшә Ләбиевна яңа телерадио компаниясында зам генерального иде. Син нәрсә алып кайттың анда? Әйтәм, бөтенсен тыңлап барабыз. Һәм алар барысы да лауреат булдылар. Менә Алмаз Хөсәйнов менә 4нче январда минем бинче стажерлаячак. Алар барысы да. Без инде аларга кайберләренә классик алым белән җырлау категориясендә дә беренче премияны бирдек Алмазга. Татар халык җырларында да эскадрон бер килде ул. Анда да беренче премия. Башкортстан төп бирә. Ни кызганыч, чөнки аннан чыкмыйлар. Чөнки аның сәбәпләрен аңлату да мөмкин түгел. Чөнки белеп булмый каян нәрсә килеп чыгачагын. Башкортстан белән өчен шунда Татарстанга караганда күбрәк тавышлар, шуннан килә тавышлар. Башкортстан талантлы халык шул якта. Дала җыры, дала тавышы, иркен тавыш. Безнең бөтен хәмдүнәләр, салаватлар, нәфкатьләр, ханияләр барысы да Башкортстан җирлегеннән чыккан үзебезнең татарларыбыз. Менә икенче яктан да кирип китсәк, менә тормышта үкенүләр дә булгандыр. Сезнең тормышыгызда үкенүләр булдымы? Үкенүчсез яши алмый кеше. Һәр вакыт хата җибәрә. Хата җибәрсен исә кеше ниндидер дәрәҗәдә. Ул үзен яракатлап үкенәме, или инде узганчы гына үкенәме? Андай берләр бар. Хатасыз кеше яши алмый. Хатадан хали була алмый беркемнең дә. Бар хаталар бар әлбәттә, төзәтеп була торган хаталар бар, төзәтеп булмый торган хаталар бар. Әлбәттә бар. Менә үкенә торган. Минем бердән-бер үкенә торган әйберем, нишләп мин 10нчы класста укыган вакытта әтиемнең сеңлесе бер артист белән тугандаш булдылар да. Шуңа әйткән менә минем энем аны мәктәп бетерә, яхшы укый, медальгә бетерәдер инде. Тыңлап карагыз, мин тыңлап карады. Тавыш юк, булырга да мөмкин түгел. Һәм медицина институтына барып кердем. 1 сентябрьдән октябрьгә кадәр бәрәңгедә йөрттеләр безне дә, кайдан алып кайттык бәрәңгеләр, Чаллы якларында. Кайттык, студенческий билет бирәләр инде,
священник студенты деп аталайын деп. Сонда мен жырладым. Консерваториядан анда оқытушылар келгендер еді. Чөнки хармейстер неге келді, ол меңа келді, чувак, ты что тут делаешь? Ты же консерваторский. Яғни, сен консерваторияға баруға тиіс. Мен бардым, анда Назип Ғалич мені тыңлады. Мен сені алам, екінші подгруппаға алам. Бірінші курсқа да, екінші курсқа алам. Тауыш мүмкіншіліктерінен шығып. Ләкин бізде военный кафедра жоқ. Сен тігінен де кетесің, мұнда сені сразу армияға алып кетелер. Бар армияда служить етіп, кетіп тұру жүзіме қайт дейді. Мен енді 4 ел оқыдым, 4-ші курсына бітірдім де, сессияны яптым да, 29 майда, 30-да мен армияға шығып кеттім. Әмбі служить етіп, айттым, топ-төр консерваторияға. Ярты роман жырлап, мен консерваторияға кірдім 7-ші жылда. Міне, мен бармаған болыр едім шыл уақытта тыңларға ол кішіге. Менің язмышымны ол неше елларға адаштырды. Міне бірде бір әйбір, соны ғана мен мисал етіп кетер алам бой шырақта. Міне кіші күнілері білән ешірге тейіш? Жоқ, керек түгіл. Кешегі күн кешеде қалды. Алдағы күн білән ешірге керек. Бүгінгінен ішлетерге, ертеге күн ешірге. Яқтылық білән ешірге керек. Алдағы күн білән ойлап ешірге керек. Орттағыны қазып отырудан не файда? Ол болған, біткен күн өзі. Міне артист болғаш артист енді ол, оның турында түрлі сөздер сөйлелер бітінде. Міне сіздің турында неде ғайбетлер сөйлер, һәм сіз мұна ненде реакция білдіңіз? Бір ненде реакциям жоқ. Біздің эстрадада икегіне кішіні білем, бірсе өзім, бір нәрсе сөйлемелер менің турда. Илхам абай айтады, сөйлесінлер нәрсе. Екіншілер Ими Ибрахимов турында. Мен 2 жылында филармонияға ішке келгеш, мен анда ішке келгеш. Енді бик көп артистлар аны кешіре алмадылар. Түрлі әйберлеріні, әшәкілеріні анда интернетқа жаза башладылар енді. Мен алар білем кімдер екенін. Біз аның номерларында пробивать етіп қарадық. Біз аны тұттық та, нендегіне әшәк сөздер yazып қарамады. Бұл артистлар өздері шығарылар. Әлфия апай Абзалова айтады. Әлік бар еді, интернет жоқ еді бейт. Филармонияға хат жазалар еді. Артистлар ауыл халқы исімінен. Бір квартирада тұралар еді. Кімде де болса, сол квартира қожасының исім фамилиясын білелер, сол ауылдың өтелер еді, сонан хат жазып салалар еді, сол ауылда. Сол кішінің исімінен. Ол енді Әлфия Абзалова, яғни Илхам Шакиров қайтқанша ғасырдан хат келген бола аның үстіне. Қазір интернет. Әшәкіні яудыра өзіміздің артистлар. Халық арасынан аны ішләмейлер. Чөнки ол халық ол әшәкілікке бармай. Міне біздің профессиямызда ондайлар да бар. Мен алан кімдер екенін білем. Міне бұл нешік отап бола, бұл татарны? Әйе. Ол аның негізінде наданлық ята. Хөсетлік ята, зависть. Хөсетлік, наданлық. Ақыллы кіші, тұрмышта енді сложившийся деге, өзінің биографиясын өз қолы білен ясый алған екен, аның енді язмысы әйбәт юлда екен, ол кішіге қызықмай. Бар өзін айласыз, баласыз, нешек кешерсін әрілер, менің бүтін нәрсем бар, мен бір бәлі қызықмайым. Мен айттылар, яшәмейсің деділер, мен 28 yaşında, 58 yaşında тағын яшәмейсің, өлесің деділер, өлмедім, яшәдім, жырламайсың деділер, жырладым, емсіз дей алмадылар, бойы кішкіле дей алмадылар, таушы жоқ дей алмадылар, бірінште, бір ғайыпты тауып. Менде болса бір әшәкілік ізлеп тауып, нәрседе түсілерге керек. Аны таба аларлар, ізлелер аны, ойлайлар. Бұл татарының күніші? Ол татардағына түгіл, бүтін миллетте де бар, бүтін профессияда да бар. Біз татар болғаш өзіміздің білеміз. Анан соң татар, біз мұңлы татар мұны. Мұңда шулай жоқ, бүтін миллетлерде де бар. Міне сіз армянский дудукны тыңлап қарағыз, бір инструмент қана айтайым, әлі кіші тауышы да түгіл ол. Виолончеліне тыңлап қарағыз. Виолончель инструмент ол кіші тауышына ең жақын инструментларының бірісі дүнияда. Армян дудугын тыңлап қарасаң, крокодил жылап жібересің ешілерін, клоунский методым ешің атылып шығаша. Шу қадар ол ішіне ақтара тұрған тауыш. Мұңда шулай жоқ, зависте. Қызық хүсік те, яуызлық та, әшәрлік те, яқшылық кібі бүтін миллетлерде бар. Сіз айтып өттіңіз, Йоман ауруны жеңдім деп, міне шу қақтада айтып өтсәгіз еді, сіз оны нешік білдіңіз, һәм бұл Йоман ауру білән нешік күрәшілге керек, міне сіз нешік күрәштіңіз? Нешік білесің, аны білгірте ол ауру өзі, әйте, нешік екенін. Мен 28 yaşında кіші аңласының ішінде медицин тілінде рак гортаника. Ол нәш тамақ түбі, онкологиясы. Мен ұзаққына яттым больницаларда, Қазанда енді мені шығардылар, алып қайтып кетегіз, үйінде ауыртында. 38 килограмм, 1,7 бойы білен. Анан соң мені Зулейха Хисматуллина, өзімнің профессорым консерваторияда оқыта тұрған, врачлар білән сөйлесіп, мені Мәскеуге операцияға ұзатты. Анда мен
Мен операция жасадылар, оңышлы болып шықты, мен 2 ел жырламадым. Соңғы мен консерваторияда ұзақ оқыдым, 2 ел мен сөйлешмедім, 1 ел бүтінлей, бір ауызда. Андан соң аның ничек чыгы. Мен чөнки минем жырлыйсым килде, яшисем килде, балалар яшиде әле, мен яшигенә башлаган идем, минем яшәргә Ходай Тәгаләгә ышандым, анардан сорадым, ул ярдәм итте, гаиләм ярдәм итте, үземнең эчке стержнем һәм яшьлегем, җүләрлегем ярдәм итте. Нишләп инде мин үләргә тиеш, нишләп мин яшәмәскә тиеш? Аны кемдә дә булса, кемдәдер булырга мөмкин, ул миндә булырга мөмкин түгел бу әйбер. Менә шушы яшьлек үземә нык ышану һәм җырларга теләү, сәхнәгә чыгу теләгем алып чыккандар дип беләм. Менә сәхнәдә сез шулай Хәмдүнә апалар белән, Хәния апалар белән бергә кисешкәнегездер инде, берәр истә калган. Аларны сөйләп китсәң, кисешкән генә түгел, мин Хәмдүнә белән 40 ел эшләдем. Минем иң якын, иң яраткан кешеләрнең берсе иде ул. Безнең гаилә дустыбыз иде ул. Безнең өчен аның дөньядан китүе бик зур трагедия булды. Һәм һәр вакытта да аның белән анда нәрсә генә юк, анда трагедиясе дә бик күп, мәзәге дә бик күп, атлар да җиктек без Хәмдүнә белән, чаналарда. Без эт кенә җигеп җөрмәдек Хәмдүнә белән. Баланда да йөрдек, тракторда да йөрдек, Беларусь тракторларында да, Дата тракторларында да үзебез ат җигеп тәшләдек Хәмдүнә белән. Бөтенесе анда әмәлләкин менә чөнки ул зур масштаблы, тирәннән уйлый торган фәлсәфи эшле һәм бик кагылып рәнҗетелгән җырчы ул. Аны бик сәхнәдән төшерергә. Үзенең холкы белән инде баш имәс, кемгәдер яраклаша белмәүлеге аркасында теге яман холыклы түгел, яраклашуны яраталар иде. Ул яраклаша белмәде. Илһам абый аны беренче филармония килгәч үз бригадасына, үз төркеменә алып эшләтте. Илһам абый теләсә кемне алмый иде. Илһам абый ул киләчәген белгәннәрне генә күреп театрия. Миңа Хәния белән эшләргә туры килмәде, чөнки Хәния килде, инде ул базар мөнәсәбәтләре башлангач, таралгач, алар үзләренә эшләп бирделәр. Без филармониядә эшләдек. Илһам абыйлар, Әлфия апалар белән инде, Фәридә Кудашева, Фәхри Назретдинов, Сара Садыйковалар белән эшләдек. Сара Паул гәнгән ишә ел инде. Безне борынга кеше дип салган. Борынга булмый инде. Мамонт. 40 ел сәхнәдә. Менә шушы 40 ел арасында менә сез бит инде ничә ел җырлаганыгыз, үзгәрешләр чоры булгандыр күпме? Менә ул вакыттагы эстрада белән хәзерге менә Мин бу хакта әйттем инде. Ул вакытта бар иде сәнгать. Бар иде сәнгать советлары, бар иде зур җырчылар, бар иде илнең идеологиясе, СССР дигән зур дәүләт бар иде. Континентальный. Шул дәүләтнең үзенең яхшымы яманмы идеологиясе бар иде. Аның яхшы яклары бик күп иде. Сәнгать безнең бүгенге көн белән ул көнне чагыштырып булмый да һәм ярамый да. Бөтенләй икенче дөнья, икенче. Һәр заман үзенең җырчысын тудыра, үзенең җырын тудыра. Менә без бүген шушы үзебез тудырган җырлар белән, үзебез тудырган җырчылар белән яшәйбез. Ул вакыттагы тамашачы белән бүгенге тамашачында айырмасы җир белән күк арасы кебек. Бүген син хәзер чыгып классика дигән сүзне генә әйтеп кара әле авылда. Һәр торып чыгып китә башлар. Классик дигән сүз кешене куркыта. Нәрсә икәнен белмәйлем. Менә классика, мин сынап караганым бар. Классик шагыйрь дип әйтәм, я булса классикам уже тора башлый. Тапыр булса инде рәхәтләнеп утыра. Чөнки радио, телевидение шәхси кулларга күчте. Бик күбесе. Һәм шәхси кулларга күчкәч, аларга кирәк иде җиңел җырлар, тиз генә керә торган. Нишләп ул сиңа операдан арыйлар? Без Чеченстанның менә япон оперларының татарча вариантын тыңлап үстек. Шуларны тыңлап үскән тамашачы җырчылар бар. Һәм бүген генә тыңлаган тамашачылар һәм җырчылар бар. Айырма бик зур. Һәм икесе ике әйбер. Тегендә сәнгать бар иде. Монда базар мөнәсәбәтләре. Монда шоу бар, сәнгать юк. Менә хәзер бүгенге көндә сез үзегезне нинди кеше дип саныйсыз һәм гаиләгез сезгә? Мин үземне бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки мин 40 ел җырладым. Әйткәнемчә, миңа җырламыйсың да, яшәмисең дә диләр. Мин яшәдем, илемдә яшим, үз телемдә сөйләшәм. Мин теләсәм очрашам, теләсәм очрашмыйм. Минем туган авылым, туган нигезем бар, гаиләм бар, балаларым бар. Мин үземнән разый.
Мен эшләргә тырыштым. Авырлыкларсыз бер нәрсә дә булмый, берәүгә дә бер күптән бер нәрсә дә яумый. Иҗат ул югалтулардан, табулардан тора торган әйбер. Бар уңышлы концертлар, бар уңышсыз булган, бар авырган вакытлар, тавышсыз булган вакытлар. Әмма ләкин бер вакытта да мин сәхнәгә исереп чыкмадым һәм тавышсыз булмадым. Миңа әйтәләр нержавейка дип. Һәр вакытта да. Чөнки иртәнге 5-тә дә нефтяникларга җырлаган вакытлар булды. Менә күптән күнә бу дөньядан китеп барган Рафаэль Ильяслар белән күнгә 4-5 концерт җырлый идек. Ул 40 минутлык нефтяниклар эшкә киткәнчә шул вакытта иртәнге 5-тә торып җырлар өчен син формада булырга тиештең. Миңа нержавейка дип әйтәләр иде. Миңа Ходай Тәгалә шундый тавыш биргән, мин һәр вакытта да тавышым формада тора. Ул инде табигый бер үзенчәлеге кешенең. Кайберләргә көннәр буе распевация итәргә кирәк, миңа җылытып бик әзрәк нитсәм, тавышны җылытсам, мин формага керәм. Шуңа күрә мин үземне бик бәхетле җырчылардан саныйм. Мин шушы бәхетне сезгә дә телим.